Мисыр баш каласында туып үскән Гадел Салих икътисад тармагында 2 югары белеме булып та, бүген туризм тармагында эшләргә мәҗбүр. Аның сүзләренчә, бу илдә аның кебекләр күп. Менә дигән юристлар, компьютер белгечләре, отельләрдә караучы, официант, җыештыручы булып эшләргә мәҗбүр. Үзләрен ул Хөсни Мөбарәк режимының корбаннары дип атый. Если вот очень богатый, очень, я не очень богатый или очень бедные вот люди, которые страдают, которые живут под землей, можно так сказать, в Каире даже, если вы съездили там, под мостом вы увидите там много дети, много народу там живут, ну где-то на берегу Ниля, страдают. Хөсни Мөбарәк җитәкчелек иткән елларда Мисыр халкы бик байга һәм бик ярлыларга бүленде. Бүген Каһирәдә хәтта җир астында күпер асларында яшәүчеләр бар. Нил елгасы буенда бик хәерче яшиләр. Яшьләргә эш юк. Мин белмем буенча бухгалтер, икътисадчы. Каһирәдә яхшы хезмәт хаклы эш юк. Иң күбе аена $100 тәкъдим итәләр. Минемисә яхшы яшисе, йорт аласы, иләнәсе килә. Шуңа күрә туризмда эшләргә мәҗбүрмен. Монда хезмәт хакы күпкә артык. Хәзер исә Хөсни Мөбарәк төрмәдә утыра. Җитәкчелеккә килгән яңа кешеләр илдә тәртип урнаштыра башлады. Киләчәктә Мисырда хәл яхшырыр дип өметләнәбез, ди Гадел. Дети, хорошая семья и так далее. Он приехал сюда на работу в туризм, потому что здесь зарплата в туризме больше, чем у нас есть в Каире. Если ты работаешь бухгалтер, сколько зарплата будет? $100, 500 фунтов. А в туризме, конечно, больше. В 2, 3 раза, 4 раза, даже 5 раз. Или 10 раз, можно так сказать. Но поэтому все приезжают и не работают по профессии. Если бухгалтер, или врач, или инженер. Юрист. У нас здесь есть официанты, но они юристы. Охрана здесь есть в отеле security, вот это тоже юрист. Хотели, чтобы изменять или режим Хосни Мубарак. Слава Богу, сейчас он второй, сегодня было, они обсудили его, ну, сейчас он сидит в тюрьме, обсудили его сегодня, но это второй раз, или третий, по-моему, сегодня. Мы ждем просто окончательное решение. Надеемся, все будет хорошо. Январь һәм февраль айлары Мисырда иң аз турист